Пеғабәрнең кешеләр үішін қолланмасы. Пеғаәмбәрнең кийінну, туқлау, эшемлі қабыл итерә үшәп. Пеғамбәрнең яратқан түсі. Аның яратқан түсі ақ болған. Пеғаәмбәр алейху Алейәәләм былай» деп әйткән,ізнең ейемнәрегіз үшін иң яқшы түс, ақ түс. Шуңа көрәүзегіз дә ақтан киинегіз һәм вафат болған қәрдәшләрегізен дә ақ аның киеме. Ул ғади кием киген. Ул кием юнда, мамықта, шулай ұқы жетіннен дә болған, ул оң яқтан киене башлы тұрған болған. Ул киеми білен башқалардан айырылып тұрмаған. Қой бір сәләфлер бұлай деп селеділер, ул артық қиммәт, яки артық таушалған кием киеп ерірге яратмаған. Ибн Умар, Аллах ханнан разы болсын, Аллах деп әйткәнен тапшырды. Бу дөньяда масаю китереп чыгара торган кийим кийгән кешегә Аллаһ кыямат көнендә хурлыклы кийим кидертәчәк һәм җәһәннәмгә атачак. Чөнки бу кешенең үзенең тәкәббүрлеген һәм хавалыгын күрсәтәсе килде. Һәм Аллаһ аны моның өчен җәзага тартты. Шулай ук Ибн Умар сүзләреннән тапшыралар, бер вакыт пайгамбар саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйткән, мактанып, тәкәббүрләнеп, Үзе Өзі артыннан озон киім сирәген кешегә қиямәт көнндә алла хәтта қарамай Ул нәрсә ашаған. Ул болған ризықны кере қақмаған. Болмаған ризық хақында уйламаған, алдына қойылған ризықны ашаған, ашарға теләмәгәнен, бу ризықны тыйылған деп белдермешә, қалдырған. Айша, Аллах ханнан разый булсын, булай дип әйтте. Аллаһның расулы бер кайшанда бер ризыкның да гайбын тапмады. Әгәр ул аны теләсә, ашады, теләмәсә, калдырды. Мәсәлән, ул кәлтә ашамаған, ашамаган. Чөнки ул кәлтә итен ашарга күнекмәгән булган. Пәйгамбәрнең туклану рәвеше. Күбрәк ул җиргә җәелгән җәймәдән ашаған. Ул 3 бармағы белән ашаган. Ашаган вакытында таянмаган. Ашый башлаганда бисмиллах дигән, ризықланып туйгаш, алхамдуллах дип Аллаһны мақтаған. Ризықланып туктагаш, бармақларын ялаган. Аның ише ураушы. Гадәттә утырып эшкән. Әгәр утырып эшергә кымышау итүше кадгы себепләр булмаса, басып ишенү тыйған. Ишкән вакытта ул саутын оң ягында торушыга биргән. хәтта аның сул яғында өлкән кеше булса да.